davamında күпме бутка ашасаң да, ял көннәрендә барыбер шашлык кыздырачаксың. Сәлам дуслар, ял көннәре килеп җитте. ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы. Гадәттә монда алкышлар. Дуслар, шашлык белән сыйларбызмы сезне, машлык беләнме тапшыру барышында ачыкланыр. Ә хәзергә әйдәгез әле безгә килгән кунакларны тәкъдим итәргә рөхсәт итегез. Минем уң ягымда да, сул ягымда да ике матур кыз, ике шибәр, ике уңган, ике акыллы кыз дип әйтәм. Икесе бергә алар кыю кызлар дуэты аерым алганда, минем уң ягымда Линара Галимова. Исәнмесез? Сәлам. Һәм инде аның көндәше бүген Рузилә Самигуллина. Сәлам. Сәлам кызлар, сәлам. Шатбыз инде сезне үзебезнең аш бүлмәсендә күрергә. Иң беренче сорау һәр вакыт шундый сорау инде хәлләрегез ничек китә түгел, нинди бүләк алып килдегез? Бүләк алып килдегезме? Әлбәттә, алып килдек бүләк. Баласы була менә. Юк шунда. Оп, чыгарлар бир. Әйдә. Күрсәт инде. О, алмалар. Көзнең иң матур чагы булгач, без инде сиңа шундый бүләк алып килергә булдык сезгә. Рузилә, син молодец. Линарда алып килдемсең бүләк? Әйе, безнең менә икебездән. Икегездән дә беләм. Линарда юк, синеке бар бит. Кызлар, ай. Бу алма кайсыгызның бакчасындан? Кызлар, бу Кайсы ерактан караганда эме, булар да шу муляж ашаган. Юк. Бу муляж түгел. Бу чыпчынамалар. Ашап карасаңдар. Бараңсыздар. Һәм инде әлеге бик матур фигура. Бу ул да булса, татар җигете белән татар кызы. Рәхмәт. Инде безнең музеебызда үз урынын табарлар сезнең әлеге бүләкләрегез. Дип калабыз. Алабыз да һәм тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Тәмле көрәш ТМТV каналында. Кызлар, тапшыруыбызның башта шартын да аңлатырга кирәктер дип уйлыйм. Сезнең бар бик күп булмаган вакытыгыз, аз гына вакыт, 1 сәгатьтән дә кимрәк ул. Сез менә бу әлеге этик яшелчәләрдән, әлеге ит кисәгеннән бераз гына җимешләр дә бар бугай монда күреп торам димме. Нәрсәдер әзерләргә тиеш булачаксыз. Кайсыгыз башлый? Берәр кайнар ризык һәм берәр төрле салат. Әйдә, кайсыгызныкы гадирәк булырга мөмкин. Менә күрдегез бит инде. Минеке Сез уйладыгыз, нинди уй килде башыгызга? Минекенә килгәндә, минеке гадиның гадигесе дигән. Минем бәрәңге буламага булачак. Аннары, әйе, биф строганов. Әйе. Әйе, шуны кисәкләрдә сливки белән, әйе, биф строганов ясыйм. Аннары салат яшелчәләрдән. Яшелчәле салат. Әйе. Бетте китте Western. Бик гади. Бер кешене беләдерим мин. Ул бик оста пешерәдер. Команда шундый инде ул. Сиңа танышмы шундый Марат Галимов дигән кеше? Ул безнең тапшыруыбызга килеп шундый әллә нинди менә нәсәкатьле ризыклар диргә дә була инде әзерләп күрсәткән иде. Син дә шулай кылачаксың ба? Әйе. Безнең гаилә авыру. Гаилә ширебәле ул. Без кухняны бер-беребез белән бүлә алмыйбыз. Чиратлап кына пешерәбез, әйе. Син нәрсә әзерлисең бүген менә? Иттән, яшелчәләрдән? Мин бүген әзерлим баклажан эчендә пешерелгән ит белән груша. Ничек дип аңлатырам? Бу минеке гади. Әйе, һәм икенче салат җиңелрәк була инде. Салат гадирәк була. Фасоль белән кукуруза. Фасоль кукуруза борыч булачак анда, һәм инде лимон суы бик күп итеп. Яна алар безгә шуны хәтле күп лимон суы. Мин биреп торам менә. Яхшы, сез бер-берегезгә шулай ярдәмләшәсез, диме? Әйе, әлбәттә. Кызлар, үзегез беләсез, күп сүз ул инде юк сүз, буш сүз. Шуңа күрә әйдәгез, керешегез әлеге тәмле көрәшкә. Сез бүген көндәшләр, тапшыру ахырында киләчәк бүген бер белгеч. Сезнең ризыкларны кабып карап, так, менә монысы булайрак дип үзенең фикерен дә ирештерәчәк. Үзенең билгесен сезгә куячак, анысы бу билгене сезгә мин дә әйтәчәкмен. Шуңа дуслык, туганлык юк, киттек әйдәгез. Без әзер. Бисмиллаһ әйтеп, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйдә, бисмиллаһ әйтеп башлагыз эшне. Мин инде үзебезнең спонсорларыбыз турында да матур сүзләрне әйтермен. Сезгә ярдәмгә киләчәк тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Күкмара металл заводы Фостер акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч табалар. Табалар да бар, кастрюльләр да бар. Күкмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез дуслар интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм игътибар, һәр төрле Күкмара
продукциясын алганда, карагыз, аның төбендә менә шундый фирменный уйлап ясаган Кукмара логотипы булырга тиеш. Ялган табалар, ялган костюмнар алмагыз, сыйфатлыны, яхшыны Кукмараныкын алыгыз, дуслар. Әйдә, кызлар. Сезгә дә булачак, менә шундый кызларга табалар. Инде башладыгызмы? Башладык. Кем нәрсәдән башлыйм? Мин чыгарып куйып табаларны. Миңа кастрюльсе белән Кирәк булачак. Менә бу плита игездә газлымы, электрмы, беләсезме, электр белән эшлитә. Инде электр шуңа күрә мин беләм. Инде беләм. Аша Кукмара кәштрүл. Аны кайнатырга куябызмы әллә? Куябыз. Так. Әйдәгез, исемнән башлыйк, кызлар. Исемнән сезнең тарих турында сезнең монда беләсезме эшләргә кирәк. Монда эшли сөйләргә кирәк булачак. Бераз җәйсезрак ягы бар әлбәттә, әйме? Сез бит иң беренче рәхәт лукум триосы идегез бунда. Юк, кызлар дуэты түгел. Рәхәт лукум. Бу ничә ел? 2007 елдан оештыру. Без оештырылдык. Безнең төркем оештырылды. Эшәү идек. Тагын безнең белән Римма исемле кыз булды ул вакытта. Күп кенә еллар эшләдек. Бу булган триоларга бер конкуренция идеме яисә сезнең үзегезнең гомумән башка юнәлеш идеме ул? Бернинди конкуренция дигән әйбердән төзелгән проект түгел иде бу. Бу ничектер теге безнең продюсерыбызның инде безне гел татар Viagrасы дип әйтәләр иде. Нигәдер Бәлкем уйлар шундый булган. Уй белән башлап җибәрдек. Эшне шундый уй белән. Аннары инде Viagraдан килеп җиттегез санын. Viagraдан килеп җитте. Умырзая, Мәтрүшкә. Аннары татар халык җырларын җырлый башладык инде. Безнең бит инде Абакта репертуарда шундый бурычлы җырлар бар әллә? Бар иде. Булат. Мәсәлән, берәр исемләр. Ишеткәнегез юк кызларның хыяллары, әйме? Кая барырга, кая гына язарга, бай татарны табарга. Шулай дип без сәхнәгә чыктык. Аны кешеләр ишеткәннәр икән сүзләрен, анда Анысын сөйләп тормай инде. Әйт инде, әйт. Сөйлим инде. Әлбәттә, нишләп сөйләмәскә? Кеше ишеткән аны. Кая барырга, кая гына ятарга дип ишеткәннәр. Язарга дигән сүзне. Ну, бездә дә теге ошибка булгандыр инде, әйме? Теге дикция Бәлкем җитеп җитмәгәндер. Бәлкем җырлаганда ул шулай йотлгандыр. Бәлкем халык шулай ишетергә теләгәндер. Ул һәрбер нәрсә шулай дип битәләр. Менә шул җыр белән, әйе. Әтияннәрегезгә хат яздылармы? Сезнең балаларыгыз шундый җырлар. Юк, хат язышы булмады, но безне гел интервьюларга чакырып, Телевидениегә хатлар килгән дип без ишеткәләдек инде. Сезгә үзегезгә бирмәделәр бу хатларны. бирмәделәр. Ярар, аннан соң рәхәт лукум бетте дә, тамамланды да. Рәхәт лукум тамамланмады. Без декретка киттек. Эшәүләшеп. Бер ай. Бай татар таптыгызмы сәң? Әйе. Баймы юкмансы сер булып калсын. Әйе, менә шулай декретка киттек. Сигездә бер еллар. Әйе, беренче булып безнең Римма бала тапты, икенче очередьтә Ленара, заключающий тәмамлаучысы. Хәзер инде балалар. Хәзер инде безнең балаларга минеке малай, Ленарныкы кыз 4 яшь. Безнең балаларның арасы Ленар белән 1 ай. 1 ай. Менә сиңа вот менә нарышлы эшләсәң дә эшләп булмас. Әйе, менә шуны әйтмәкче идем. Кара син. Менә шулай. Аннан соң бу кыю кызлар проекты тәмамланып. Юк, рәхәт лукум проекты тәмамланып китте кызганычка каршы. Безнең төркем без икәү генә калдык. Безгә инде икәү калгач, Башка исем уйлап чыгарга кирәк. әйе, башка исем дә исемебезне алырга булдылар, чөнки без элекке бүтән кеше белән эшләгән идек. Ул инде бездән исемне алгач, җырларыбызны алгач, бездә бар иде репертуарда җыр "Кыю кызлар" дип атала иде. Ул спектакльдән алынган җыр. Хөсәенов музыкасы. Без шул исемне алырга булдык. "Кыю кызлар" дип, шундый. Үзегезне килин. Нигә кыю кызлар? Менә безгә бер бөтен кеше әйтәме? Менә сез кыю кызлар. Бердә кыюга ашамагансыз. Сәхнәгә чыгасыз да теге ниндидер движениеларыгызда салма, Кыю кызларның мондый кыю кызлар шундый барат иш бит. Бу кыю кызлар ниндидән алынды безнең исемебез теге үзебез юлга аякны үзебезчә атлагач инде кыюлык дип була бит инде ул дип, әйе, шул исемне белән аталырга булдык. Ярар, укымыйсыздыр бит. Юк. Бу исем сезгә. Юк. Аллага шөкер.
килешә. Күрне без һаман безне кемдер рәхәтлыком дип тә чыгара. Син дә мөһим түгел, Әйе. Яхшы. Иң мөһиме эштәлеге яхшы булсын. Әйе. Я, кызлар, әйдәгез, эшне дәвам итик. Итне инде тура бетердегез. Әйе. Рузиләнең инде монда хәтта бәрәңгесе дә пешә башлады буламак өчен. Нәрсә кирәк инде? Инде хәрәкәт инде. Миңа хәзер баклажанны тузлы суда Маринадтара кирәк. салып тотарга кирәк. Әшкелтен әшкелтен кебек бетсен алыр өчен өчен. Әйе. Сез кыю кызлар дисез дә, сез чынлыкта үзегез тормышта менә кыю Кызлармы менә? үзегез дә кыюмысыз? Чын тормышта әйтик. Гадәти тормышта. Миңа килгәндә минем кыюлык алай түгел. Гафу итегез. Рузилә ханым, сез миңа биреп тора аласыз микән баклажаныгызны? Ой. Әлбәт. Ничекләргә аралашасыз? Миңа берәү генә җитми. Без бит шулай бер-беребезне яратабыз. Исегезгә төшерәм. Сез бүген көндәшләр. Без Бүген я бу тапшырда дим. әйе. Пешерү осталыгында. Я, чын тормышта. Мен мәсәлән, әгәр урамда чыкса, Әйе. берәр усал эт, Әйе. синнән куып җибәрә аласыңмы? Юк. Юк. Мин Рузилә артына Син- качам. Паника Юк. бирдем. Мин шупырткана үзләренә куйышты. Син ишкына. Мөйтеп ташлап дип киткән. Юк, син мине чакырмыйсың, мине чакырмыйсың мине коткарырга. Мин Рузилә артына качам. Шу. Әйе. Сез икегез дә кыюсыз алайса. Әйе. Ну, бар бит инде сезне яклап торучылар, кыю егетләр яныгызда. Бар. Сезнең тормыш теләкләрегез. Без инде Ленараныгын беләбез, Марат Галимов, Артур Марат дуэтыннан. Әйе. Сезнеке турында сөйләшергә ярыймы, юкмы? Серме ул бәлкем. Син бәлкем аны бик халыкка анонсламыйсыңдыр. Шын дөресен генә әйткәндә, мин үз тормышымны Сөйләмим дә ничектер юк. Әйтәм дисемен әйтәм. Теге үз тормышымны интернет челтәрләренә чыгарырга бик ашыкмыйм. Ахырга арада. Күз тию дигән әйбер бар икән ул. Ышанам. Шуның өчен ничектер теге Кирәк түгел син. яшеренебрәк кала, әйе, анысы. Әйе, иремнең исемен әйтәм, ул Сагир. Сагир исемле, Шалу ягыннан. Ул шулай шоу-бизнестамы, Юк, яисә аннан юк. ераграк тора? Юк, аннан ерак тора. Аңлыймысың ул менә еракка чыгып китүләрне, командировкаларны, Булат аңлый. гастрольләрне? Аңлый, бөтенләй мине ничектер теге Поддерживать инде русча. гел әйе поддерживать итеп тора. Синеке була, Булып чыгачак. булып чыгачак. Көч дәрт өстәп тора Көч инде. дәрт өстәп тора, әйе. Теге гастрольләрдән Сагир молодец. Инде якын кешеләргез турында сөйләшә башлаганбыз икән, мин сораштыра башлаганмын икән. Әлбәттә инде сезнең туганнарыгыз, әтиәннәр турында да сүз кузгатасы килә. Миңа билгеле мәгълүмат буенча, син безнең Мари Эл Республикасы Бәрәңге районыннан Партянор авылыннан. Партянор авылы. Әйе, мин авыл кызы. Авыл Шын авыл кызы. Сыер савып үстеңме? Саудым. Ышансаң, ышанмасаң. Шубута. Шу бутадым. Бәрәң Кырҗыдым. кырҗы. Әйе. Сима авылның бөтен шундый ямәт тәтедеме, электеме? Әлбәттә, бездә бик күп Оренбургта. төрлекләр иде. Сездә Без бер татар авылы, бөтен районга бер татар Син әйтеп үзең, авылы. Оренбург. Оренбург өлкәсе, Сорочинск районы, Яңа Актау авылы. авыл кызы. Авыл кызы, бер татар авылы иде безнең. Иде дип Гомер буе хәзер юк монда. эшкә кайтканым юк, шуңа күрә шулайрак сөйлим. Сирияда кертерләр микән инде хәзер эш юк айткан. Белмим, сагынып көтәләр дип. Анда кемнәрең бар синең хәзер? Туганнарым бик күп. Туганнар күпме? Әйе, туганнарым бик күп. Яхшы. Яхшы. Инде Мин кабыздым. Арас үзенә беләсең икән. Белем. Без әле гаилә турында, ул бит инде сорау үзеннән үтә. Кемнән сезгә музыкага сәләт бирелгән дип? Синеке. Минеке. Минем әтиәнем бик матур җырлыйлар. Алар әйе, мин кичкенә вакытта мин теге сәхнәгә адымны үземнең 5 яшьтән башладым. Теге садикта җырлыйдыр инде. Һәрхәлдә әтиәниләрнең һөнәре музыка белән бәйле булмаса. Бәйле булмаса да, әйе, минем әти-әнием безнең республикада гел Бәйгеләр нидер ярышлар. әйе, ярышлар алар шунда катнашалар иде. Дуэт буларак та, теге солист буларак та. Әтиемнең тавышы бик моңлы.
тиги сузып пешерли турган минаны әйе. Мari ormanlarını alıp. Әтиме тәмсин тавышын Илхам Шакировның шикелле дип минән әйтә дирәм. Әле дә әйтәм. Әниемнеке инде сопрано тавышы, нечкә, мотор, күңелләргә тиярлек итеп җырлыйлар. Сен үзең альт. Мин үзем альт. Диапазонга килгәндә инде. Сопрано. Линара син дә алайса. Мин дә алайса нәрсә? Muzikaga talent артылу дип әйтик. Ул кемнән Бәлки чактан җырларга яраткач инде безнең гаиләдә күбесе бухгалтерлар, экономистлар инде, нирәк укытучылар. Шуңа күрә мин җырларга яраткач мине музыкаль мәктәпкә бирергә булдылар. Һәм син анда аккордеонда уйнагансың диде. Аккордеонда 5 ел укып чыктым, Аллага шөкер, уйный беләм. Әле хәзер кулыңа менә аккордеон тотып торсалар, уйнап бирә аласың бер нәрсә. Ну, бераз утырып тартырга кирәк булачак инде, әйе. Миңа бик авыр иде укырга. Чөнки мин бик бәләкәй идем буй белән. Ул иң озын рядлы әйе булай мин белән булай идем. Бәләкәй дигәне. Мин 9нчы класска кадәр иң соңгы тора идем класста. Аннары бик тиз үсеп киттем. Буйга белмим нәрсә ашатканнардыр миңа шулай. Буйга Ленар Үзең нәрсәләр ашый башлагансыңдыр аннан соң. Белмим. Кише. Бакчага чыгып кишер ашаганмын. Карайлы, син буй белән бәләкәй дигәч мин ничектер теге шикләнеп куйдым әле, дөрес сөйлим икән дип. Шуңа сорыйм, теге ничә ел бер-беребезне беләбез, Ленар миннән 2 сантиметрга озынрак исептәш. Шулаймы? Әйе. Ну, дуслар, сез күреп торасыз. Мин хәттәйме кызлар фонында ничектер кичерәеп калдым бүген. Субханалла, машалла. Һәрберсе метр 85. Юк инде. Абылай модель бизнесына китәргә теләк тумадым бер кашанда. Чакырганнары булды. Әйе, андый теге ниләрдә Ничә кызларны, катнашкан бар конкурсларда. тройняшкаларны. Катнашты. Әйе. Университетта, мисс университет культуры и искусства катнаштым. Уңышлар дим. Уңышлар финалга хәтле җиттем бугай, мин әймәдемнәр. Җинде пистәдә түгел инде. Хәтердәмени? Инде җиңгән булсалар истә калалар. Җиңгән булса истә калалар. Финалга кадәр барып җиттем. Әле менә соңгы теге елны 2015 елда мин катнаштым цветочный бер мероприятие булды. Чәчәк, әйе. Чәчәк кибетләре. Әйе. Оештырганмы әле? Әйе, ансын. Ераграк кит, төшермен тагын. Әйтеп тормыйм инде. Ага. Һәм шунда Шунда катнаштым менә әле менә күптән түгел генә. Ой, минем инде чәчәк ролендә. Юк, чәчәк ролендә чыкмадым. Минем букет бик матур иде. Без төрле букетларны теге модель буларак инде күрсәттек. Матур иттереп, булай иттереп йөрдек әйе. Менә шулай. Булайган юктан гына сараган мин аны. Модель бизнесында дип. Юк, Миңа калса булат һәр кешенең теге, һәр кешенең дип куйдым, һәр кызның әйе Хыялы, әйе. Мин катнаштым Ираида Хусаинова дигән дизайнер, яшь дизайнер, ул Мәскәүдә яши. Аның показында менә модель ролендә булып мин дә карадым. әйе. Бик ошады. Фотолар бар, архивка инде фотоларда кирип калды бар. Син сорадың менә синме ул дип, син ашамаган дип иртәш син сорадың дип. Шул инде ул, Шул, контактлар контракт. Юк, анда бизәнеш башкачарак. Хатын кызы бай бизәсәң, бай төрлерәк ул күренә. Әйдә хәзер кызыл төскә иренеңне буйын да ошаган булам. Булат, без бит инде хатын-кызлар гел теге сәхнәгә чыкканда бит инде төрле образ. Менә бүген мәсәлән, менә безнең шундый теге образыбыз аш-су пешерә торган әйе. Теге концертларда инде икенче төрле үз күлмәккә китереп, җырга килештереп инде шуңа хатын-кызның теге Хатын-кыз ул гел үзгәреп тора инде. Әйе. Үзгәреп торырга тиеш. Һәм бер кашында белеп булмаска тиеш аның чираттагы адымын ди. Әйе. Шулай дип әйткәндә бөек кайсандыр бер галим. Яхшы, без аңа әле кайтырбыз да соңрак. Кызлар, мин күреп торам, эш кызганнан кыза бара монда. Нинди стадияда сезнең менә бу ашау пешерү процессы дип әйтик. Хәзер нәрсә эшсез калды? Киләчәк 3, 4, 5, 6, 8, 10 минутта. Минеке тузлыйм борыш. Утырас кебек минутлыйбы. Юк, миңа җитә. Менә шулай булса. Аннары сливки белән өстимдә сливкины. Томалап Пешерәм, әйе. Мен күрәм синең дә монда сезнең чиктә ризыкларыбыз охшаш кебек бер-берсенә. Без бит Син дә әйтеп турадың, син дә әйтеп турадың. Әйе. Син суган салдың, син салдың шулай. Салдым. Мин беренче салдым суган. Син нәрсә эшсез калды? Әйтмим әле.
Менә ансы сыр булып калсын, дуслар. Хәзергә әйдәгез безнең тапшырыбызның спонсорлары турында да матур җылы сүзләребезне ирештерергә. Әлеге менә дигән кухня белән безне Центр мебель кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан Центр мебель кибетенә шексез рәхмәтләребезне ирештерәбез. Инде аш-су бүлмәсенә һәр вакыт керәсегез килеп торсын өчен сез аны шундый матур әйберләр эшләнмәләр белән бизи аласыз. Кызлар сезгә ошыймы? Бик тәшәй. Бик матур. Бик матур. Бик матур. Менә аларны безгә Индиго компаниясе алып килеп урнаштырды. Индиго компаниясе кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә такталар. Индиго компаниясына да рәхмәтләребезне белгертәбез. Дуслар, берничә минутка тәмле көрәштә реклама, рекламадан соң дәвам итәрбез. Брокколини 6-7 минут кына пешерик кирәк. Аның файдалыгы тиз бетә. Узак пешерсәң, дуслар, аңлавыгызча тәмле көрәшнең икенче өлеше башланып китте һәм бездә кунакта кыю кызлар дуэты бик кыю кыланалар. Аш-су бүлмәсендә бигрәк тә рекламага киткәч, бөтен нәрсәне эшләр монда тиз-тиз генә шал. Чөнки сөйләгәндә эшли алмыйбыз ди. Бигрәк тә Линара эшләде. Линара һәм Рузилә. Рузилә, син монда хәзер инде буламык әзер синең шабын катырга кирәк, изергә кирәк. Һәм биф строганов булачак инде. Биф строганов нәрсә җитми? Биф строганов җитми, сливки. Сливки белән безне хәзер эшләчәк. Шулай бит. Я кызлар, Линарның бераздан катлаулары бүген. Монда әлләсер катлауландырып бетердем, шулай кирәк. Рецепты шулай куша. Аның баклажан, менә монда сез күрмәгәндә без иткә грушаларын да аттык, шулай бит. Мин комментарий биреп алайм, менә халык. Безнең тамашачылар күрсен өчен. Пешеп бетерүенә кадәр груша саларак кирәк. 10 минуттан аны ала белдек без. Зан булгатып алдык. Бераз булгатып алсаң, тагы да шәбрәк булыр. Бик затлы ризык булачак монда, дуслар. Бәрәңге үзебезчә инде. Үзебезчә бәрәңгечә. Бәрәңгечә. Кызларның салат ясыйсы бар. Сез көндәлек тормышта да шулай кыланасызмы, Линара? Ничего. Менә шу катлауландырып, нитә? Һәр вакыт шулай. Һәр вакыт авыр бит инде ул. Күпме вакыт китә? Авыр түгел, тәмле итеп ашарга яратсаң бер дә авыр түгел. Үзең өчен әзерлисең бит. Тәмле ашарга яратуда инде алайса. Дөрес аңладым. Дөрес. Кызлар, әйдәгез башы, кара. Син бәрәңге сыткан вакытта мин сиңа хәзер бер бирим, син үзең сытасың, үзең. Әйдә булай эшлибез. Безнең асмалар да бар. Берәр җир, тиз башкара торган җир бармы? Тиз башкара торган җир. Картоф. Әйдә син хәзер картофны башкара син булышмыйсың. Картофны башкарасың, тиз генә буталмыйча шул җирне җырлап бирергә тиешсең безгә. Үзең сыта, әйдә. Ак сусарларга бер бирә судагы кындызларга, судагы кындызларга мин сагынсам айга карым син кара йылдызларга, мин сагынсам айга карым син кара йылдызларга. Икенче куплетны дагы әйдә. Алларыма җәй калын, арурман миләүшәсен, арурман миләүшәсен. Нурлы йөзләреңә карап бар микән серләшәсем, нурлы йөзләреңә карап бар микән серләшәсем. Молодец! Сirli эшләшәсең. Эшләшәсең ди. Рәхмәт, синең имтиханны яхшы уздың. Бишле битесенә дире бугатып торам әллә? Рәхмәт. Бугатып тор, хәзер 1 минуттан алабыз, яме? Мин әлегә фасолны саларбыз. Син башка җирне хәзер башкарырга тиеш башаксың. Бүтән җирне. Әйдә, картофка охшашрак, бирәк тиз башкара торган җир. Инде җир бар тагын репертуарыгызда. Тиз ритмлы, тиз темпта. Йөрәгендә язак юк. Син нәрсә турыйсың бар хәзер? Нәрсә эшлисең бар? Нәрсә эшлисең калды? Турый торган эшең бармы? Хәзер менә салатка фасолны салдым. Салатка дигән. Турыйсы юкмы синең? Турысы юк, миңа хәзер баклажанга алла бирсә тиебез ит белән грушаны. Аннары җибәрәбез духовкага. Аннары инде мин салатны ясый башлыйм, салаты инде аның тиз ясала. Тиз. Берәр нәрсә эшләргә кирәк. Миңа хәзер менә монда саларга кирәк. Итемне баклажанга салабыз да куябыз тизрәк. Әйдә алайса бер баклажанны ал да хәзер Ленардан итне баклажанга салу буенча мастер-класс. Син үзең саласың, үзең мәшәкать итеп җырлыйсың, яме? Бәлкем кашык кирәк нәрсә. Син бирсәң ярыймын. Бирсәң ярыймы? Монда ризык әле ашаган юк иде. Пешергәннәре юк иде. Хәзерме? Хәзер. Әйдә, бер күплет булса да киттек.
Тургай моңы сандугачның җыры, шелтрәп аккан чишмә тавышы, күңелләргә дава бирә икән, таллар моңы таллар тавышы. Китмә. Рузилә белән бергә җырларга ярыймы? Менә мин машаларга ярамый шуны. Менә шул. Әйе. Димәк, дуслар, бүгенге тәҗрибәбез шуны күрсәтә. Кызлар мәсәлән эшләгәндә, бер эш эшләгәндә икенче эшне башкара алмыйлар. Һәм бу дөрес тә эшләп булырга тиештә. Кирәкмәгән вакытта гына була ул. Бер кулда телефон, бер кулда роль, анда шул вакытта бизәнү, кызыга да кара, Әйе. Буламы? Юк, роль вакытта бөтен нәрсә нигәдер җиңел эшләнә ул. Ул вакытта дигән. Телефонда әйе. Музыкасы Ирендә буя белергә була әле. Ул дөресме менә шулай рольдә вакытта бизәнү? Әлбәттә дөрес түгел. Честно әйткәндә, мин гомеремдә рольдә булганда иренемне буяганым юк. Юкмы? Иренне буяучы хатын-кызларга синең карашың ничек? Алла ярдәм бирсен. Әйдәгез инде безнең тапшырыбызның кульминациясе менә. Менә бу көймәләрне без атабыз. Духовкага. Духовкага мин ярдәм итәм һәр вакытта шундый. Ә мин ашып торам, син Галантный. калып әмма. Әйдә. Әкрен, шакурна калып. Тәмле булырга тиешле. Ничә градуска куябыз? 170 я 180. Ну, бездә 200 инде. Бездә ул 200. Кей алай булгач 10 минут кына тотабыз. 10 минутка куябыз ул вакытын. Миңа Син мондай ризыкны еш пешерәсеңме? еш түгел юк. Баклажан вакыты менә көз вакытында гына пешергән. Көз җиткәч. Җәй көне әйе нирәк җиңелрәк берәр әйбер инде Булат, майсыз. миңа да әзрәк вниманиеңне теге Юк, тукта миңа табагына бирсәң, табагына. игътибар ит әле миңа Я да кыздырасың әзрәк. бармы әле? Әйе, кыздырасың бар, миңа фасоль Без моны алып куйса кыздыра. буламы инде хәзер? Әлбәттә, анысы кирәкми. Безгә инде кирәк булыр. Анысы Шулай бит? Булат, Так. Игътибар. Монда бишкә ярдабызга. Так. менә моны ничек что-то Камна ул. булмый. Син нәрсә эшлисең калды? Менә Инде җибәр аны Бистрогы. кабызып әйе. Алайса Ленара узып китәчәк сине. Инде белгечебезнең дә килер вакыты якынлаша. Яна иҗади планнар турында гадәттә сөйләшәбез инде без соңгы яисә киләчәктә дип әйтик, киләсе айларда, бәлкем киләсе ярты елда сине кайда күреп булачак, кайсы илләрдә, нинди гастрольләр планлаштырасыз, гастрольләр. җырлар яздырасыз, нинди клиплар төшерәсез бәлкем. Менә Булат безгә синең булышу кирәк. Ярдәм кирәк. Ярдәм кирәк. Ярдәм итегез, ярдәм итегез. Без балам җырыбызга клип төшерергә уйладык. Искә төшерегез әле җыр әле? Балачакта Ярытында үсәдер иде балан, күзләре җиткән саен шушы баланы искә алам, бакчаларга йөгереп чыгам, әнкәй җыядыр балан, эше дигән кулыннан балан кабам. Молодцы. Шул җырга нәрсә кирәк? Безгә кирәк Клип бар инде. матур гына татар ие, аның алдында яки артында үсеп утырган балан агачы. Димәк, менә Казанда Казанда микән, Казаннан клип ерак төшерә башладыңыз түгел. әле? Юк әле, менә безгә, шушы ике әйе. атнада төшерергә уйлыйбыз. кадерле, хөрмәтле ТМТV телеканалын карап утыручылар. Кайсыгызның кыю кызлар репертуарына булган әлеге балан җырының клибына тарихка истәлеккә кереп каласы килә? Мөрәҗәгать итегез. Кайсыгызның йорты каршында балан очып тора? Язып җибәрегез безгә. Я электрон адреска, яисә миңа Инстаграмда, ВКонтакте, яисә кызларын таба аласыз. Рәхим итегез. Һәм сез һичшиксез йолдыз булачаксыз. Нигә кызлар сез уйлыйсыз, нәкъ менә шу балан турында җырлагач, балан булырга тиеш дип. Бәлкем балансыз гына. Бәлкем берәр ничек торганда бөтенләй балан түгел, помидор клипта, ну кичә балан турында помидор шул. Зато истә калачак. Яисә карбыз ярып җибәрәсез, içində карбыз. Дигәндә карбыз ашап торасың, ал балан турында җырлыйсың. алай да була. Яисә кишер. Кишер. Юк инде. Кугыштан. Матур булмас. Кишер Миңа матур калса. булмый инде. Монда бит теге ничектер хис Хис, әни менә Балачак. берсен генә әйткәндә Булат. Балан ул бездә, безнең менә минем авылда, мин туып үскән әниләрнең өендә дип әйтик инде балан бар. Шул кечкенә вакытта
вакытта, күз җиткәч балам бит инде ул күз вакытында теге кызарып, кызарып пешә, бик матур булып. кар ява башлагач, менә беренче ниләрдә аны кисеп җыясың инде, менә шулай итеп. Шун бар бит инде, менә Шул шул җырны яздырганда Марияга хәтле Ярар. шуңа, Юк, без таба алмасак Казанда гына, якында вариант бар гына. иде. Без китәбез бәрәңгегә. Менә сөйләп тормадым әйме, кечкенә вакытта әнигел кызым баланы җыярга кирәк. Без менә бөтенебез җыелып шулай чыгадыр да, матур итеп кайчы белән кисеп, шуны чиләккә җыядыр. Шушы баланы җырын җырлаганда, дөресен генә әйткәндә, күз алдыма китереп, үземнең әниемне әйткән сүзләремне шулай. Шуны бу җырны син иҗат иттеңме әллә? Юк, бу җырны Оксана Ильюк Чиләбе шәһәрендә яши. Безгә бу җырны Сәламнәр әйтәбез, Оксана, сәлам. Оксана, сәлам бездән. Оксана, сәлам. Мин Бик кайда яшәсен Оксана? Ну, сәлам барыбер. Син беләсең, аны YouTube'та аның бик күп роликлары ул гитарага уйный һәм җырлый. Бик талантлы. Аны күп кеше Оксана, белә. сәлам. Сүзләре дә, музыкасы да Оксана Ильюкныкы. Ну, менә ничектер видишь, теге, минем кечкенә вакытта. Алайса варианты монда бер ни помидор да карбыз да. Бигрәк тә кишер дә бу клипта булмаячак. Аңладым, шуңа күрә кызлар сезгә уңышлар теләп калыйк. Я, клип турында аңлашылды кызлар, инде киләчәктә менә. Киләсе якын арада кайда күреп булачаксың сезне? Киләчәк Сораган чиге җавап бирерсез. вакытта, Алла бирсә, Татарча Солянкада 14 октябрьнең 14 сез безне очрата аласыз Татарча Солянкада. Һәм дә инде тагын 22-се бер кайда бизелә? Эрмитаж, музыкаль сан. Дискотечный бер җырлый сез инде. Менә бию куеп маташтырабыз. Үзегез бию куясыз, яисә подтанцовка. Подтанцовкада була, бию да куялар. Биюгә җырыйсыз инде. Йөрибез. Ул вакытта балалар кем белән кала дип әйтикме? Яисә ул көндез барасызмы санда? Кемнекен ничек? Юк, кич белән барабыз. Кич белән барасызмы? Үзегез алып барасызмы? Үзебез белән алып барырга комачаулыйлар. Калдырам Илирим белән сеңлекәш яисә сеңлекәш. Әникәшне чакырам. Бер туганнарыгыз Казандамысың сезнең? Казанда минеке. Җайлы, рәхәт, булар булгач. Синең? Минем бер туган апам Мәскәүдә яши һәм эшли. Син әле туган дигәннән гел әйтәләр иде шул. Синең исемдә кыз фамилия Баталова яхшымы? Гөлназ Баталованың туганы түгелме дигәннән. Бу инде еш бирелгән сораудар сиңа. Бик еш. Ашыклык кертик инде бу мәсьәләгә. Без инде бөтен кешегә дә без апалы сеңеле дип әйтәбез. Безне бар кеше апалы сеңеле дип уйлый. Без дуслар гына, фамилияларыбыз бер һәм хәзерге вакытта без апалы сеңеле кебек инде бик еш очрашабыз. Якында гына яшибез. Күрше өйләрдә. Әле фамилияларына түгел, үзләре дә охшаш бит әле үзләре. Менә карасам. Шуңа әйтүем. Менә Гөлназ Баталова ул Чаллыдан, Ленар Оренбургтан ничек шулай чыккан диген әйме. Әтияниләре разные. Юк, сез башка төркем кызлары белән шулай дустана мөнәсәбәттәме яисә бер-берегезгә сез тек конкурентлар, Теге очрашканда гына булай дип ахырдан дилемисезме? Андый көндәшлек сизмисезме? Андый көндәшлек юк, сизмибез. Юкмы? Юк. Барысы нормаль ул яктан. Барысы да тәртиптә. Тәртиптә. Һәр кешенең шулай булырга тиеш. Һәркемнең үз тамашачысы. Бу дөньяда барлык кеше апалы сеңеле яшәргә. сеңелләшергә тиеш һәм инде Хәтта Алла сакласын ай. Ну, җегетләргә калмый ян. Җегетләр апалы сеңеле яшәмәгез. Ни саат ни ясый. Абыйлы өнеле. Я, бөтен кеше шулай яшәргә тиеш. Дөрес әйттең. Лимон бик күп салам дигән бу салатка. Лимон су кирәк әлбәттә. Безнең баклажан әле булмады микән? Безнең баклажан булды. Инде бит инде син Чыгарырга кирәк. Баклажан дигәч, баклажан дигәч маңа бер җыр искә төшә. Сүндерикме әллә? Сындыр. Әйдә без аны чыгарыйк микән? Ишетәсезме сез мине? Ни җыр искә төште баклажан Нинди? дигәч? Теге. Лада Седан. Дальше. Баклажан. Кыю кызлар инде барлык ризыкларын да әзерләп бетерделәр. Миңа калса, синең монда бизәлеш өлешеңә калды шулай бит? Әйе. Синең Минем бетә. шун күпме әле? Бетә, Бетәме? юк, бетә. Аллага шөкер. Салат бик катлаулы булмаячак, шулай Юк, бит? катлаулы түгел. Ризыклар әзер, алар пеште. Хәзер без монда дегустация ясарбыз. Бик тиздән хәзергә әйдәгез әле. Безнең тапшырыбызның спонсорлары хакында да матур сүзләребезне әйтик. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы Ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба.
Германия технологиясы бойынша үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Кукмара мәрмәр ислекле инновацион савыт сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик ислек сезнең савытыгызны бизәп, андагы ризыкларны тагы да тәмлерәк, тагы да яхшырак пешерергә ярдәм итәчәк. Кукмара заводына безнең шиксез рәхмәтләребез. Кызлар, сезгә безнең аш бүлмәсе ошыймы? Бик ошый. Әлбәттә. Яктып сезләргә шундыймы? Бай. Бай. Менә әлеге матур менә дигән кухня белән безне Центр мебель кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә, яхшы бәягә, журналистлар урамы 56-нчы йорт адресы буенча. Центр мебель кибетенә рәхмәтләребезне әйтәбез дә. Һәм инде сезгә менә игътибарыгызны җәлеп итмәкче булам менә бу матур эшләнмәләргә. Күрәсең, помидорлар, кыярлар, чияле. Җаныгызны шикле шундый матур иттереп ясап бирергә мөмкин Индиго компаниясе. Индиго компаниясе кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар эшләп бирә. Мөрәҗәгать итегез, без инде Индиго компаниясына үзебезнең рәхмәтләребезне әйтәбез. Берничә мизгелдән тапшырубызның белгече пәйда булачак тәмында сезнең ризыкларны капып карап үзенең бәясен әйтәчәк. Ә сез бу вакытта, кызлар, хәзер әзерләп бетерәсез дә берничә минутка гына безнең аш бүлмәсеннән юкка чыгып торачаксыз. Сөйләштекме? Сөйләштек. Бу вакытта без тәмле көрәштә реклама карыйбыз. Достар, тапшырубызның иң тәмле вакыты килеп җитте. Ул да булса дегустация ясар вакыт. Һәм инде безнең бүген белгеч ролендә Марокко рестораннар шелтәле шеф-повары Илнур Гимаев. Илнур, сәлам. Сәлам булат. Хәлләрегез нихәл? Хәлләр яхшы, бик шундый нәзакәтле ризыклар күреп торасың. Әбиләр шуга килеп җитте бит әле. Көннәр матур тора. Матур. Шуңа күрә ризыкларыбыз да матурланды. Ярар. Кемнәр әзерләнсен? Кызлармы, уллар? Кызлар, монда күренеп тора, кызлар, егетләр миңа калса былай ук ясый алмаслар иде. Ясаса да бик сирәк егетләр генә. Бик матур бит. Әйдә кайчактан, әйдә һәр вакытта. Традицияны бозмыйча. Традиция бозмыйча. Монда бу якка пешәбез. Бу салатның исеме нихәл соң? Бу салатның исеме белмим. Белмим. Әйтмәделәр. Ярар, белмим салаты булсын. Әйдә, белмим салаты. Шаптыралый. Шуннан гына аламы инде? Әйе. Аерым тәринкә куймаганым бүген булат. Ул бит инде бер порция. Ярар. Ул менә бер порция. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Так. Нәҗәле үз фикереңне. Салат тәмле. Тәмлелер инде. Миңа калса шүт кенә тәмле кешеләр итми. Ул чәйтмеш специялар. Мәсәлән, Мәсәлән, менә бар икән. Лимон сыкмаганнар дигән, лимонны сыкканнар икән. Бөтенсе бар. бар. Җиренә җиткән дип әйтергә була. Барып җитте төбенә хәтле. Әйе. Әйсә рецепторларына маркет, барып әйе. җитте, рецепторларына. Әйе. Но ашаучы инде башта салатны булгата була бит инде. Булгаткач инде аннары бөтенесе җиренә җиткән икән. Ярар, салатны ашап карадык. Монсы ит кыздырылган ит, Бу биф строганов. биф строганов. Һәм бәрәңге буламага. Әйе. Башта иттен калып карыйк әле, атыр сүгәсен бәрәңге ашыйсың. Аса син киләсенә гел бәрәңге ябышасың беренче. Мин авыл баласы бит, мин бәрәңге яратам диде. Бәрәңгене сусагына. Ит пешкән. Бәрәңгезне калып карыйк. Әйдә инде син бәрәңгесез булдыра алмыйсың бит. Бәрәңге пешкән, Бәрәңге пешкән. пешмичә. Суганы патрак була. Таптык бәйләнер уры. Засада. Засада. Әй суганны кыздырып салды шу. Әйе, әзгенә шүт кенә кыздырып бетермәгәннәр. Загырыкта суган, ире битерлек. Сизелгә тиеш түгелме? Алай сизелә. Әйе. Помидор ярар. Помидор инде. Помидор Калдырып торабыз. Якны калдырып калдырабыз. Анасын әйтерсең үз фикерләреңне. Тик Я. якка күчәбез. Бек көчәсен. Бу якта витаминлы салат инде күреп торасың, Витамин. ләкин моның фасолен кыздырып салды ул. Әйе. Насыл син үзендә Дөрес белергә иткән. тиешсең. Дөрес иткән. Дөрес эшләгәнме? Овощной дип аталарга була инде. Витаминлы салат инде. Витаминный овощной. Яшелчәле витамин. Аныкы да инде яшелчәле. Әзгенә бит инде тавык. Ите генә бар. Күкрәгеме соң копченый. Туше. Туше. Ярар. Ишек. Салат ничего. Бик тәмле башысын. Ләкин бу күбрәк барнир ашаган. Шулаймы? Әйе. Буны салат дип әйтә алмыйм, чөнки бу күбрәк гарнир ашаган. Нигә? Ну, ул әзрәк җылымса, әзгенә лимон сыкканнар, конечно, менә хәзер төбенә барып җиткәч Сизелә башлады. сиздем. Ну, Беләсеңме, ул җылы салатларга тиеш. Ул сине көтә-көтә бераз сугынды. Була суынды. Чөнки кыздырып салды аның фасолен дә һәм беләсең, монда ул бер лимонны сыгып бетерде. Әле лимон тагы да күбрәк кирәк иде дип әйтте ул. Диетик инде була. Ну, диетик, әйтәм бит.
витаминлы, бик файдалы салат. Жылы салат. Жылы салат. Әйе. Ну, шайда син. Айрым ризык урын ашырады Кызы була. җиткәнмесең? Җиткән. Булай җиткән. Айрым ризык итеп башарга була. Әйе. Кайнар аш булып иде. Әйе, әйе. Икенче аш. Менә хәзер монсы да җылы булыр иш, бәлки әле соны белгермәгәндер, Монсы. Бу баклажан эчендәге итле грушалы менә шундый ризык. Баклажаннарны башта тузлы суда тотты. Ой, Дөрескә. мәшәкатьле булды, бик мәшәкатьле. Әшкелтем шашлык. Әшкелтем тәмен алды. Чиз тартты, көймәләр ясады. Айрым Гомумән тырышкан. Ой, ничек кенә тырышты әле. Яра, ашап карый. Син баклажан да ашыйсың, яңа бу баклажан ашарга кирәкме? Бөтенесен бергә калып карый иде. Савыт урынына гынадыр бит теге. Савыт ролен башкарады. Ярар, башта итен калып карый калайса. Гел ите белән горшосын калып карады. Әйе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ит пешкән. Аны бит әле айрым соуста пешерде шунда. Тәмле. Сен әйтәм, бик тәмле булырга тиеш. Шак тыелып калдым үзем дә менә дегустация самыша. Ярар, ашап карадык. Ярар да син фикереңне әйтин дә басыйк уртага. Фикернеме? Әйе. Нәрсә әйтергә дә белмим. Тадам! Нәрсә дип әйтим? Бу яктагы катнашучының салаты булган, үзенчәлекле, тәмле, әшкелтем булсын өчен лимон да сыкканнар, сырларны итеп, уып салганнар. В общем-да, салаты Шәп. шәп, оңганский. Так, ярар. Бу яктагы катнашучының салаты бөтенләй дә традициядән кырыйга чыккан дип әйтергә була инде, җылымса. Чөнки инде без яланган салкын салат ашарга. Без бит аны бит. Но мен андай ничек дип әйтим инде. Ничек бар шулай? Син андый салатны үзең ясамас идең менә. Мен ясамас идем. Әйе. Чөнки- Шулай ничек бар шулай? Әйе. Теплый салат Андый булмыймы әллә? әйтсәң дә генә инде була, ничә булмасын. Любой ризыкны, төрле ризыкны ясарга була. Аның исемлеген төрлечә әйтергә була. Бәлки син аны җылтып биреп та, Җылы салатны мен күбрәк ит белән, я тау күкрә, я балык белән ясап бирәм. А, Теплый салат. яйса креветкалар белән. Я исә креветкалар белән. А монда яшелчә белән генә җылы салат нәрсәдер җитми. Менә шулай Ленара. Яшелчәне җылтып кына ярап китеп булмый. Шуңа күрә мондагы бу якта катнашучыга салаты буенча шүт кенә өстенлек бирәм. Так, икенче аш. Икенче ризыкны алганда монда инде әзрәк кимчелек әйтәгене суганы әзрәк кенә Буламыкта инде ул. буламыкта кетертип һәм дә ите шүт кенә барып җитмәгән. Шүт кенә мен аны сразу әйтмәдем инде. Ярар. Бу якта катнашучының икенче ризыгына килгәндә бик кызыклы ризык булып чыккан. Оригиналь. Оригиналь груша кушкач, ничектер теге Үзенчә бер тәбир тора. үзенчәлекле бер тәм биреп тора дип әйтә. Әшкелтем дә, болды дагы, Соусы да бит әле соусы да бар. әйбәт. Шуңа күрә бу якта катнашучының икенче ризыгына беренче урын бирәбез, мончаны икенче. Хәзер гомумән Улаем алганда инде, мин думаю, урта бер бәя бирәбез дәген. Уртача була. икесенә дә беренче урын. Икесенә дә беренче урын. Икесе дә беренче урында. Икенчесе дә беренче урында. Айрым теге менә җиңде дип әйтәләр. Җиңде дип әйтерлек булган. Юк. Кызлар тырышканнар, икесе дә ризыклары үзенчәлекле. Тәмле. Әйтеп, үзе мин алайса монда безнең кыю кызлар дуэты иде. Алар дуэт 13 ел инде бергә, менә 13 ел бергә иҗат итәләр, җырлыйлар, дуслар алар, бер-берсенә ярдәм итәләр. Һәм менә бу катнашучыбыз бу катнашучы кызга әле бераздан ярдәм дә итте. Бу якта Мәкән әйтергә дә ярамагандыр, ләкин беләсең менә киңәшләре белән күбрәк. Бу якта да әлбәттә оста, ләкин бу як мәшәкатьләрәк иде эше. но ризына караганда күренеп тора. Әйе. Бу молодцы, кызлар икесенә беренче урын. Тырышканнар. Тырышканнар. Рәхмәт Илнур, бәяң өчен, әйткән өчен барысын да. Ярар. Сөйләп биргәнең өчен. Инде кабатлап сезгә төшерәм. Бүген безнең белгеч ролендә Марокко рестораннар челтәре шеф-повары Илнур Гимаев иде. Илнур, саулашабыз синең белән. Сау торыгыз. Сау булыгыз, чакырабыз кызларыбызны. Я кызлар, безнең дегустаторыбыз инде килде, ризыкларыбызны кабап карады, үз фикерен әйтте, бәясен әйтте. Сөйлимме? Сөйлә. Куркасызмы? Юк. Юкмы? Синнән башлады. Син салатыңны ашап карады да. Карале, бит салат булган бит бу бит. Барысы да урында, барысы да җиткән, барысы да җитеш. Әшкелтем тәмәле бар, лимон да сыткан икән, анда сыккан икән дөресрәге. Әйе, лимон бар бит. Мин күрмичә калдым син лимон сыкканыңны. Лимоны да бар ди. Барысы да үз урынында, дишләр. Икенче ризыгны кап карады. Буламыкта.
Yok başta итне калып барады әлбәттә. Итне аннан гына итте бик барып җитмәгән ди Әзгенә барып җитмәгән менә. Тагын бераз тасы калган ди. Без аны нәрсә эшләргә оныттык? Кыйнарга, Оныттык. тияргә, Тияргә оныттык. тапаларга оныттык, шулай бит. Аны мин дә хәтта әйткән идем, ну менә беразна биргән икән, сиздергән. Буламыкта суганы бераз катырак ди. Суганы кыздырып җитмәгән. Тулайым әйткәндә, нормаль. Мин ничек бар әйттем шулай менә. Без монда әйтергә тиеш бит инде. Әлбәттә. Так, Ленара, син салатыңны калып карады да. Бу бит салат түгел, димәкәм, нәрсәсең бу? Бу бит күбрәк гарнир ди, айрым ризык. Ул бит җылы салат. Ну, җылы салатка беләсеңме, ит салырга кирәк. Яисә бераз гына ит кыздырып салырга, яисә тавык, яисә балык, мәле бит креветка салып булам дигән сатып мине сөйләдем. Менә алай булса, Икенче юлы шулай ясар. диетик үзәйтел, диетик салат кемгә ничек эшли бит. Анда кагыйдәдән тайпылышлар да була ди, шиткә бәлки куярак. Аның фикер мин сиңа ирештирдем. Икенче ризык, монда инде тел тиштегерлек түгел, бик үзенчәлекле соусы да менә бу груша кушып та бик тәмле килеп чыккан. Бу мен салат ягыннан синең салатың өстен килеп чыкты, икенче аш ягыннан синең икенче аш өстен килеп чыкты да, булай килде дә. Безнең белгечебез икесе дә җиңүче диде. Сез икегез дә җиңүче, мин сезне чын күңелдән котлыйм. Молодцы кызлар, тырыштыгыз, булдырдыгыз. Шуңа күрә сезгә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы Ачык акционерлык җәмгыятеннән менә бу искиткеч бүләкләр икегезгә дә бар. Бик зур рәхмәт. Ленара сиңа, Рузилә сиңа тәмле ризыклар пешерегез инде. Үзегезгә рәхмәт, бәлкем якыннарыгызга әйтәсе сүзләрегез бардыр, теләкләр, сәламнәр, рәхмәтегез. Әлбәттә, безнең зур сәламнәребезне үзебезнең яраткан әти-әниләребезгә җибәрәсе килә. Бәрәңге районы әти-әнине мин сезне бик каты яратам. Мин инде үз әниемә сәлам әйтәсем килә. Рәхмәт әниемә ашарга пешерергә өйрәткән өчен. Һәм дә инде сәлам сиңа, Румия Камиловна. Румия Камиловна, сез дөрес кыз тәрбияләгәнсез дип пешерә белә торган. Һәм сезнекеләр дә шулай ук. Я, дуслар, шуның белән тапшырыгыз тәмам. Зур рәхмәт килгәнегез өчен, кызлар, сезгә. Иҗади уңышлар теләп калабыз. Киләчәктә дә матур җырларыгыз, матур иҗатыгыз белән халыкны сөендерергә язсын. Без шулай дус булып калыгыз. 13 ел гына түгел, 31 елда бергә дустана мөнәсәбәтләрдә, гаилә дуслары булып бергә иҗат итеп, бергә балалар үстерешеп, бергә аш-су бүлмәсендә кайнашып, бер-берегезне сыйлашып, кунакларга йөрешеп, матур яшәгез. Рәхмәт. Инде без тамашачылар белән бүгенгә саубуллашабыз. TMTV телеканалында тәмле көрәшне күзәтеп барып, тәмле ашып, тәмле яшик, тәмле көрәшне әйткәнемчә даими рәвештә күзәтеп барып. Сау булыгыз!